Урта мәктәбе, Хайбуллина Эльзира Ришат кызы, 10 яшь, Кол кыз йыры Мостай Кәрим. Тынсыл, ят ер бында, елдәр исмәй, коштар күтәрмәй күгенә. Шул каһәрле илдең тупрагына кайнар күз яшьтәре түгелә. Алыс туган илдә алтын көзер, күктәрендә торна таушы, Днепрга япрак һибәт алдар, мамыктарын сәсә камышы. Агай, янем, торна йырын тыңлап, газап моңдарым тип аңласы. Күз яшьтәрем шу япрактар кеүек, алдарыңа барып тамһасы. Ситлектәге тоткын кул һеңлеңде, агай, агай,